Иртән күзне ачып күргән өчен, ишеткәннәр өчен колаклар, мин рәхмәтле сиңа, я Раббым, эшләгәнгә куллар һәм аяклар. Өстәлемдә эпи, тоз торганга, эчәр шифалы сулар булганга, мин рәхмәтле сиңа, я Раббым, кояшлы таң иртән туганга. Яман күзләрдән, нашар сүзләрдән дә саклаганың өчен, я Раббым, мин рәхмәтле сиңа җир йөзендә яктыртканга кояш һәм аян. Балам дип эндәшкәнгә әтияне, терәк булган өчен дуслар һәм туганнар, мин рәхмәтле сиңа, я Раббым, аермаган өчен шулардан.